Хайырлы эртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Быел 183 мең балага Татарстан лагерларында ял итү мөмкинлеге тудырылды. Донецк һәм Луганск халык республикаларынан килгән балалар өчен 200 урын бирелде. Җимерергәме, әллә төзәтергәме? Зиядә волонтерлар 69-нчы елгы дебаркадерны яңарта. Август бал айы, Татарстан омартачылары бал айырта. Азнакайдан махсус репортаж. Россия президенты Владимир Путин Татарстан премьер-министры Алексей Песошинны Александр Невский ордені белән бүләкләү турындагы карарны имзалады. Рәсми сайтта урнаштырылган документта Татарстан Республикасы хөкүмәте рәисенең әлеге мактаулы бүләккә хезмәт уңышлары һәм казанышлары, шулай ук күп еллык намуслы хезмәте өчен лаек булуы билгеләп үтелә. Моннан тыш хөкүмәт бүләгенә шулай ук Татарстан башкаласы мэры Илсур Метшин да лаек булды. Татарстан лагерларында быел 183 мең бала ял итә. Донецк һәм Луганск халык республикаларынан килгән балалар өчен 200 урын бирелгән. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Лейла Фазлыева һәм Республика яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Ренат Садыйков Биектау һәм Яшел Үзән районнарының балалар лагерларында булды. Алар туклануны, контроль үткәрү пунктларын, корпусларның торышын тикшерде. Балалар белән аралашты. Барлык ял итү урынында бай мәдәни ял итү программасы әзерләнгән. Үтилгә җибәрүдән коткардык һәм яңадан торгызырга булдык. Зиядә волонтерлар 69-нчы елгы дебаркадерны реставрацияләүгә алынган. Бу игелекле эш Татарстанның шәһәр саклау хәрәкәте кысаларында Том Сойер Фест фестивалендә башланды. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Жер юлдаш булганда эш җиңелрәк тә, мавыктыргыч та бара. Биредә үткән гасырның 60-нчы еллары дебаркадер реставрацияләнә. Ул элек Локомотив пляжында торган һәм елга техникумының тренировка базасы булып хезмәт иткән. Әмма хәзер ул Зөя ярында уникаль экспонат. Впечатления самые хорошие. Хис кичерешләр шиктән ашкан. Ял көн булуга карамастан, кешеләр музей тыюлыкка ярдәм итәр өчен килгән. Том Сойер Фест бөтен Россия волонтерлык хәрәкәте. Ул матурлык өләшә, кыйммәтле һәм борынгы корылмаларны реставрацияли. Фестиваль инде 7-нче тапкыр уза. Бу вакыт эчендә активистлар Казандагы 16 йортның тышкы кыяфәтен яңарткан. Бу туганлык 7 ел дәвам итә инде. Без кешеләрне шул рәвешле искиткеч проектларга җәлеп итәбез. Казанда тарихи йортларны төзекләндерәбез. 2 катлы агач дебаркадер музей тыюлык коллекциясендә яңа экспонат. Анда иркен бүлмәләр дә, хәтта мунча да бар. Әмма аның тышкы һәм эчке күренеше реставрациягә мохтаҗ. Планда фасадны буяу, бүлмәләрне төзекләндерү, беренче катта суднолар модели түгәрәге һәм ишу клубы, ә икенче катта музей була. Мы прошли школу волонтера. Без волонтерлык мәктәбен уздык, өстәвенә яраткан утрауда. Һәркем масштаблы проектның бер өлеше була ала. Моның өчен Том Сойер Фест социаль челтәрләренә язарга кирәк. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Казанда көзгө авыл хуҗалыгы азык-төлек продуктлары ярминкәсе 10 сентябрьдә башлана. Башкала башкарма комитетында хәбәр итүләренчә, хәзер Юдинада революцион урамында яңа чатыр мәйданчыгы төзелә. Фермер азык-төлек продуктлары белән сәүдә итүдә көтелә. Аларга бәяләр түбәнрәк була. Кулланучылар базары комитеты көн сайын социаль әһәмияткә ия продуктларга бәяләр мониторингын алып бара. Шәһәр кибетләрендәге товарларга килгәндә, алар тоткарлыксыз китерелә, сәүдә предприятиеләре гадәти режимда эшли. Республикада берничә атнадан соң көзге чәчү башлана. Татарстан игенчеләре чәчү кампаниясенә әзер. Яз көне чит ил чәчү комплекслары өчен иң куркынычы запас частьләр җитмәү иде. Аларның хәзер кирәге дә юк, чөнки Мөслимдә авыл хуҗалыгы техникасы җитештерү буенча завод эшли. Лазер станогы алдан куелган программа буенча чәчү комплексы өчен тышчаны кисеп ала. Әлеге станокка теләсә нинди калынлыктагы металл, алюминий һәм башка чимал буйсындырыла. Каждый день мы режем. Көн сайын шундый станокта эшер чәчү комплексы киселә. Станоклар автоматлаштырылган. Операторлар эш процессын контрольдә тота.
Биредә инде берничә ел чәчкечләр, дискокультиваторлар, чәчү комплекслары җитештерелә. Элек комплект өлешләрен чит илдән сатып алсалар, бүген 95% предприятиеларда ясала. Мәсәлән, мондый станокта металл эшкәртү цехында ни теләсәң, шуны эшләргә мөмкин. Бу яңа станокларда инде без bütün детальләрне да ясыйбыз. Bütün шушлай ук тишекләрне тишеп, резьбасын артыннан эшләй. То есть бу мондый станокларда возможностьларны күп, һәм аның качествосы 100% үзенекен эшләй инде. Браклар булганы юк. Компьютерда программаны язабыз да и уже станок уже безгә полностью әзер детальны чыгарып бирә. Хәзерге көндә без читтән 5-10% алабыз. Безнең локализация 90-95%. Без бик күп продукцияны үзебездә осваивать иттек. Безнең бик яхшы станочный парк, супер современный, безнең лазерный установкалар, газорезкалар, плазменный резкалар. Безнең bütün алып кайта торган станок, алып кайта торган оборудование, алар барысы да числовой программный управление белән. Заманча технологиялар хисабына хезмәт җитештерүчәнлеге бу дистә ел эчендә 12 тапкыр арткан. Узган ел нәтиҗәләре буенча заводта 1200 агрегат эшләп чыгарганнар. Бу ел ахырына якынча 1000 булыр дип көтелә. Татарча әйтмешләй, корал эшләр ир мактаныр дигән принцип белән бик күп яшьләр эшли. Зарплатаны әйбәт түлибез. Безнең агрегатларны менә хәзер инде, особенно хәзер бик яратып алалар. Без культиваторлар буенча Россиядә җитештерелгән культиваторларның 35% бездә эшләнә. Бүген биредә Татарстан хуҗалыклары һәм илнең башка төбәкләре өчен цехлардан турыдан-туры чәчү техникасын тиеп җибәрүләрен дәвам итәләр. Ул берничә атнадан яңа уңышка ирешү өчен кырларга чыга. Дина Нәҗметдинова, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Илдар Софиуллин, Татарстан яңалыклары, Мөслим районы. Шушы арада Татарстан умартачылары яңа уңыш балы аерта башлый. Быел һава шартлары аркасында бу эш якынча 2 атнага тоткарланган. Тик сыйфаты буенча умартачылар мул уңышка өметләнә. Тагын бер потенциаль проблема кырны химикатлар белән эшкәртүче авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм умартачылар арасында эшчәнлекне килештерү. Бу еш кына бал кортларының масса күләм үлүенә сәбәп була. Бу мәсьәлә турында тулырак Азнакай районыннан репортаж. Азнакай районы умартачылык буенча республикада беренче урында тора. Барлыгы 8600 умарта оясы бар. Күпчелек умартачыларның күчмә умарталыклары бар. Алар ояларын испарцет, юкә агачлары үсә торган урыннарда карабыдай кырларына урнаштыра. Гаяз Исмагыйлов күптән түгел умартачы кооперативы төзегән. Фермерлар аларны алдан ук үз басуларына чакыра. Файдасы уртак. Карабыдай да сиркәләнә, тәмле бал да була. Һәр оядан 70 килограммга кадәр бал җыела. Безнең районда Азнакай балы дигән кооператив яңарак кына оешты. Бу инде 2 айда үтмәде әле аңа. Кооператив шушы бал мәсьәләләре белән шөгыльләнә, балның продукциясын сатырга, читкә күбрәк үзебезнең районда гына түгел, читкә дә чыгарыр өчен хәзерге көндә без кооператив членнары белән Качевкада йөрибез. Иң беренче испарцет балына чыктык, аннан соң инде юкәгә чыктык. Хәзерге көндә Карабыдайда утырабыз. Игенчеләрнең кырларда химик эшкәртү үткәреп умартачыларны авыр хәлгә калдырган вакытлары да була. Аграриялар белән гамәлләр килештерелгән. Умартачыларның игенчеләргә карата теләкләре бар. Рапс утырту белән мавыкмаска. Бу культура химик эшкәртүгә аеруча мохтаҗ. Менә шундый Карабыдай басулары, испарцет басулары күп булса, әйбәт бар дип әйтәсе килә. Без үзебез инде рапс басуларыннан основном качабыз. Агуллар бик күп, рапс басуларын. Азнакайлылар шушы көннәрдә Карабыдай балын аерта башлаган. Август уртасында көнбагыш кырларына күчәләр. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы. Республикада бөртеклеләрне җыю дәвам итә. Буа игенчеләре 1 гектардан 41 центнер ашлык суктырганнар. Алар арасында хезмәт кешесен данлыйбыз яшь комбайнчылар конкурсының финалына чыгарга дәгъва кылучы яшьләр экипажлары да бар. Комбайн штурвалы артында хәтта гаилә парлары да эшли.
Авангард хуҗалыгында урып җыю масштаблары кыш очкан бийеклектән бик яхшы күренә. Уңыш шундый булган ки, 1 гектардан 1 бункер тула. Урып җыю эшендә 50 хатынлы эшләүчеләр дә бар. Алексей Захаров 7 ел элек уракка үзе белән беренче тапкыр хатынын ала. Шуннан бирле уракта гелбергә. Нравится. Это как бы очередной заработок в семейную копилку наш ежегодный. Комбайн, техника новая, работать приятно, всем обеспечены. Захаровлардан Сыңгатовлар гаиләсе калышмый. Помогал ремонтировать, за это и пошел. 17 мең гектарда орпа, быдай, борча һәм сия чәчелгән. Уңыш әйбәт чыккач, комбайнчыларның да кәефе әйбәт. Комбайннар сәгать кебек эшли. Менә без бүгенге көндә инде полный ход уборканы башлап җибәрдек. Көзге бидайлар сугабыз, борчак сугабыз кайбер комбайннар инде. Беренче учетта инде семена участокларын сугабыз һәм элгергән сортлар культуралар сугара тырышабыз. Погода матур, эшләргә бөтен игеннәр элгергән. Менә шулай матур торганда август ахырларына таба аугынны уборканы инде төгәллесе. Июль ахырында яуган боз уңышны киметсә дә, калганын вакытында түкми, чәчми җыеп алырга тырышалар. 4,5 гектарда көзге культуралар, көзге бодай операция ителгән инде. Аның средний урожайы 50-дән дә ким түгел. Район буенча барлыгы 90 комбайн эшли. Ашлыкны барлыгы 54 мең гектар майданнан җыярга кирәк. Уборкага керештек. Кырларның 54 меңнән 5 мең ярымын эшкәртеп алдык. 23 мең тонна иген җыйдык. Уртанча караганда инде бу 42,5 центнер гектардан чыга. Уңышлар әйбәт бара. Бүгенге көндә 90 комбайн кырларда эшли. Барысын бергә инде 170 комбайн менә чыга баралар инде 10% кырларны инде эшләдек. Бу яшьләр экипажы хезмәт кешесен данлыйбыз конкурсының финалына чыгарга исәп тота. Кыр эшләренең күбесе алда әле. Истәвенә терлек азыгы да әзерләнә, көзге чәчүгә дә озак калмый. Дина Нәҗметдинова, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Яңалыклар программасын дәвам итәбез. Республика клиник хастаханәсе табибләре командасы яшь әнине һәм бәбине коткару буенча уникаль операция үткәрде. Үзе табиблары һәм акушерлар йөклелекнең соңгы стадиясендә бала табучының суы кан белән тулуын ачыклаган. Мондый очрак медицинада сирәк күренеш. Толрак алдагы язмада. Как наш сильный проживает? Растет. Әнә шулай сабыйын сыйпап, яшь әни табибка аның ничек үсүе турында сөйли. Ә бит әле 1 ай элек кенә бу бала тумый калырга да мөмкин иде. Табибларга шәһәт кенә операция ясарга туры килә. Начала нервничать. Бер елдан мондый тикшерү караулар күңелле хәлләрдән түгел бит. Тикшерү барышында ана карынындагы суда куерган кан кисәкчәләре баланы уратып алулары ачыклана. Медицина практикасында мондый хәлнең күзәтелгәне булмый. По всем анализам ребенок. Мондый хәл каян килеп чыккан дигән сорау туа. Бала бөтен анализлар буенча да сәламәт иде. Аның бернинди кан юалтуы да юк, һәм бу бездә шундый гаҗәпләнү тудырды. Тиз генә хәл итәргә кирәк, ашыгыч рәвештә баланы ярып алырга кирәк иде. Успеть извлечь живого ребеночка. Сабый кан йоткан, аның тирәсендәге су канлы. Ревматологлар да тиз генә чарасын күрде. Операция вакытында табиблар бала яткан карындагы яраны таптылар. Кан шуннан киткән, сирәк күренеш. Хәзер медиклар әлеге очракның сәбәпләрен һәм нәтиҗәләрен ачыклый. Республика клиник хастаханәсе командасы Казан табиблары Россия медицина берләшмәсенә уникаль очракны тәкъдим итү өчен фәнни мәкалә язарга әзер. Киләчәктә аларның тикшерүләре бер генә тормышны саклап калмаячагына шикләнми. Дина Нәҗметдинова, Алмаз Хакимов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Башкаланың пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә үткән 25-нче Бәллүр каләм конкурсы нәтиҗәләре турында сөйләгән идек. Бүген без студиягә конкурсның гран-при иясен Казан Федераль университетының социаль фәлсәфи фәннәр һәм масса күләм коммуникацияләр институты профессоры, милли һәм глобаль медиалар кафедрасы мөдире Васил Заһид улы Гарифуллинны чакырдык. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Васил әфәнде. Исәнмесез. Иң элек бөтен каләмияләр исеменнән сезне гран-при алуыгыз белән котлыйм. Сез бик күп жюриларда катнашып, бик күп үзегез әзерләгән журналистларга бүләк тапшырган кеше буларак, бүләк алуы ничек булды? Бердә көтелмәгән булды инде. Рәхмәт котлавыгыз өчен.
Benim için sürpriz buldu bu dürüsüngün etkende. Çünkü гадәттә инде bu zor бүләкне aktif яза торган, иҗат итә торган дер зур үзләренең иҗатлары белән көндәлек актуаль темаларын күтәреп, халыкка бик билгеле булган популяр журналист шәхесләргә бирәләр. Бирәктә ветераннарга инде. Әнә бу очракта журналистика белемен бирүче, бирү өлкәсендә эшләүче, ягъни инде журналист белеме вәкиленә бирүләре безнең өчен бик кызык та, күңелле дә булды. Көтелмәгән дә булды. Мин инде моны бәяләдем булайрак. Бу инде безнең чынлап та быел журналист белеме бирә башлауга 60 ел Казан университетында үзенә күрә бер юбилей зур гына. Һәм инде бик күп безнең шәкертләребез тәрбияләнеп чыккан. Аларның уңышлары бик зур һәм менә бу уңышларда әлбәттә инде аларны тәрбияләгән, укыткан остазларның да өлеше зур. Һәм менә шушы гомумиләштереп, шушы остазларга, безнең укытучыларыбызга, төрле буын галимнәребезгә бирелгән бәя дип аңладым инде мин бу бүлекне. Һәм аларга түгел миңа калса, бу сезнең хезмәтегез һәм галимнәр хезмәтегенә түгел, бу журналистикага карата бирелгән бәя дип тә карыйм. Чөнки бүген үзгәргән заманда, кыйммәтләр үзгәргән заманда яшибез бит инде. Журналистиканың асылы бөтенләй икенче яктан ачыла миңа калса. Бүген журналистика бик нык роль уйный, чөнки бүген инде мәгълүмати көрәш бара дөньяда, сугышларда дип әйтгәндә, фикер өчен көрәш бара, фикерне үз ягына, халыкны фикерен формалаштыру өчен бу юнәлештә журналистика бик актив эшли. Һәм шөкер безнең милли мәгълүмат чаралары да бу яктан бик сыйфатлы, бик актив эшлиләр һәм халык белән бердәм булып эшлиләр. Менә катлаулы заманда яшибез дип әйттек, шуннан да шулай. Кыйммәтләр күз алдыбызда үзгәрә. Ләкин менә шушы заманда ул фәлсәфи сорау әлбәттә. Менә шушы заманда ничек иттереп сыйфатлы журналистиканы саклап калырга? Чөнки яза белгән кеше, азмаз яза белгән кеше, фикер йөртә белгән кеше үзен блогер дип мында журналистын саный башлый һәм шуңа күрә журналистика миңа калса ышаныч тәзрәк икенче якка китте шикелле. Сыйфатлы журналистиканы гомумән менә шу медиа кырын сыйфатлы итеп саклап калу өчен, чиста итеп саклап калу өчен, гадел, намуслы, объектив итеп саклап калу өчен беренче чиратта мин бу турыда әйтеп киләм инде. Медиа тәрбия кирәк. Ягъни кичә яшьтән балаларны, бу безнең бирәктә милли мәгълүмат кырына кагыла инде. Балаларны татарча газет журналлар укырга өйрәтеп, менә шу безнең гаджетларда төрле мәгълүмат бирә торган чараларда нәкъ менә татарча, алар өчен тәрбия бирә торган, мәгълүмат бирә торган, файдалы, акыллы шушындый чараларны, ресурсларны кулланырга өйрәтергә кирәк. Шөкер безнең мәгълүмат чаралар балалар өчен бик актив үсә бүгенге көндә. Телевизион булсынмы, интернетта булсынмы, басма мәгълүмат чаралары булсынмы, монсы бик әйбәт. Ләкин шулай да әле бугына җитми, әйткәнемчә балалар бакчасыннан, мәктәптән башлап медиа тәрбиядә кирәк. Ул аерым бер фән, предмет булып укытылырга тиештер бәлки киләчәктә. Чөнки кешенең шәхеснең формалашуына, шәхеснең гомумән дөньяда яшәешенә, аның киләчәгенә бик нык йогынты ясый бүген медиа чолганыш. Һәм дөрес итеп монда мәгълүмат алу, дөрес итеп үзеңне шушы медиа чолганыш эчендә күрсәтә белү, үзеңне табу һәм алга таба үзеңне үсү өчен, үстерү өчен, камилләшү өчен аның мөмкинлекләрен файдалану, моның өчен өйрәтергә кирәк кеше яшьтән кешене. Менә шу медиа тәрбия булса, медиа белем булса, медиа белем бирү юнәлеше үсеп китсә, журналистика сыйфатлы булачак минемчә. Демәк, бүгенге мәгълүмат кырында ничек әйтим инде, бигрәк тә йөгәнсезләнү һәм теге җавапсызлык менә шушы белемнең булмавыннан да килә торгандыр инде. Бер буынның. Әлбәттә, ул бит инде менә гел ул турыда әйтә киләбез, ул бик зур инде мәгълүмат ташкыны һәм анда кирәклесен, файдалысын сайлап алу өчен син әзерлекле булырга тиеш. Менә шу әзерлек җитми бездә.
Әзірлік демектен, менә біздің қызғанша қаршы білім беру системасы бик нык реформалар кешірә. Кемгә кайсы гына вакытка туры килсә дә реформа дип әйтәбез. Менә соңгы вакытта балын системасыннан хәзер инде кире кайтабыз. Башта балын системасы дип авыз суы кырытты, хәзер аннан кире кайтабыз дигән фикерләр ишетелә. Нигезле бакалавриат, магистратура һәм аспирантура системасыннан хәзер специалитет дигән системага кайтуга сез мөнәсәбәтегез ничек? Минемчә, әйе, мондый мәсьәләләр күтәрелә, бу әйбер тиз генә тормышка ашмас дип саныйм мин. Баллон системасы әле ул 2 яки 3 баскычлы укыту гына түгел. Мәсәлән, шул Кытай Халык Республикасы баллон системасында яшәми, ләкин шуңа карамастан шушындый баскычлы укыту бар. Һәм без аларда белем алган бакалаврларны үзебездә магистратура кабул итәбез. Әле менә хәзердә кабул итү студентлар алмашу бар димәкме? Әйе, студентлар алмашу бар. Әгәр бу 2 баскычлы, инде менә шу бакалавриат магистратура системасы юкка чыкса, безнең менә шушы чит илләр белән баллон системасына бәйсез рәвештә булган элемтәләребез бигрәк тә без көнчыгышка хәзер бит yüzde tabız. Bu ilimtelerde aksayacak menimçe yokka çıkacak. Hem şuna göre bu 2 baskıçlı sistemi onun ayakları bik köp. Balon sistemasına beysiz rəvişdə bakalavriat, magistratura o bik şunday sığılmalı, hem şunday ezlikli rəvişdə bilim verirgə mümkünlüğü bulğan sistemi. Aytik bir türlü bakalavriatda nigiz bilimi alğandan soň magistraturada özüňni ikinci türlü yönelişdə sınap, özüňni şul yönelişdə üstürgə mümkün. Bakalavriat nigiz bilimlerin, fundamental bilimlerini berse, indi magistratura onları alğa taba şuşu yönelişni fenni yaptan, ya ise başka yönelişke kirip gitirge mümkünlük bere studentlarga. Şuna göre biz mesela bu yıl şuşu bakalavriatqa da kabul ettik, magistraturda kabul ettik. Kilesi yılga da bizim planda qaralgan kontrol sonları indi belgili kilesi yılga biz köpme bakalavriatqa, magistratura alırga tiyişbiz. Hem biz bu sistemaga indi bir kadar şoqti joylaştık. Bir kadar Onda kapılgana özgörü mümkün iş tügül mi? Tügül, iyi. Çünkü onun öz ayakları var. Belki koy bir bilgiçlikler için, yönelişler için bilgiçlik yani spesialitet ol gerek bulur. Mesela vraçlar, tabiplar әзерләү юнәлешендә дилер котлаулы бер генә юнәлешне ныклап өйрәнергә тиешле булган инженерлар бараймы, хәрби белем белән бәйле рәвештә. Ләкин теге массовый белем алу, югары белемне алу, ул 2 баскычлы булса, минемчә, әлегә уңайлырак. Шуңа күрә андый кискен күчешне мин мәсәлән күз алдына китерә алмыйм хәзергә. Баллон системасы әйе, без анда булмабыз, без андан чыгарбыз, без анда түгел, ләкин 2 баскычлы укыту безнең өчен бүгенге көндә ул әйбәт вариант. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Алга таба да уңышлы эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт, үзегезгә уңышлар. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.